Илебез буенча октябрь айы башында өлкәннәргә хөрмәт көннәре уздырыла. Бик күп авырлыклар күргән. Дөньяның ачысын төшесен татыган кешеләр өлкән булган кешеләр өчен генә түгел, әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз булган өчен дә бик кадерле безгә. Шушы бәйрәмгә өлкәннәребез бик теләп киләләр, бик актив, алар актив тормыш позициясендә. Өлкәннәребезгә шушы мөмкинлектә генә түгел, ел дәвамында үзебезнең хөрмәтебезне күрсәтергә, игътибарыбызны күрсәтергә, өлкәннәребезгә килергәндә, аларга исәнлек, саулык, аларга менә шулай итеп һәр вакытта да алар йөзләрендә елмаюлары булсын иде, якыннарының, балаларының кадер-хөрмәтен күреп, дәртләнеп, яратып йөрибез. Үзебезнең яшь барса да, картайсак та, күңел әле һаман 18дә кебек. Шулай йөрергә язсын инде, гомерле булсын исемләр ансамбле. Безгә тагын килеп үстереп торсыннар. Авылларда, мөселманнарда концертлар куябыз. Әле үзебез пенсияда булсак та, күңелебез һаман яшь. Мин Михайловка авылыннан ветераннар советы рәисе и Рябинушка ансамблендә да катнашам. Бик күңелле шара. Залда утырган һәркем зур игътибарга лаек райондашларыбыз. Койсы гына тормакны алма, анда аларның тыңгысыз һәм җаваплы хезмәте ята. Аларның куллары төзегән биналар, алар үстергән балалар районыбызның бүгенгесен тәшкил итә. Мин үземнән генә әйтмим, минем белән сөйләшкән өлкәннәр бар, алар бүгенге вазгыятьтән, бүгенге тамашадан шул хәтле канәгать, менә хәзер әле залда бииләр, җырлыйлар, күңел ачалар, бер-берсен тәбрикләшәләр. Елларыбыз тыныч, күңелләребез күтәренке булып, тамакларыбыз тук булып, җитәкчеләребезнең сәламәтлеген, үзебезнең сәламәтлекне биреп, Аллаһ Тәгалә алга таба да шушы бәйрәмнәрне күрергә язсын, исәнлектән аермасын, еллар тыныч булсын, имин булыгыз. Район башкарма комитеты җитәкчесе Ирек Салихҗанов бәйрәмдә өлкәннәргә җылы теләкләрен җиткереп, юбилейларын билгеләп үтүче өлкәннәргә район башлыгының рәхмәт хатларын тапшырды. Озак еллар Кереш Уран авыл җирлеге ветераннар советын җитәкләгән Әбүзәр Салиховка, Мөслим урта мәктәбенең ветеран укытучысы Тәнзилә Хатбуллинага, Татарстан Республикасы от казанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Нәҗип Солтановка 80, Морый Бүләр авылы ветераннар советы рәисе Әнисә Изибаевага 60 яшьлек юбилейлары уңаеннан тәбрикләү сүзләре җиткерелде. Бәйрәм концерт номерлары белән үрелеп барды. Тантана һәркемгә әле тагын бик озак вакытка җитәрлек көч һәм дәрт бүләк итте. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.